Мындан 30 ел элек Россия демократик хокукый дәүләт буларак үсеш юлына басты. Шушы еллар эчендә Россия үзенең дәүләтчелек нигезен төзеп, зур юл үтте, дөнья күләмендә танылды, абруй казанды. 12 июньдә илебез дәүләт бәйрәмнәренең иң зурысын Россия көнен билгеләп уза. 1990 елның 12 июнендә РСФСР халык депутатларының беренче съездында РСФСРның дәүләт суверенитеты турында декларация кабул ителә. 1992 елдан бәйрәм буларак билгеләп үтелә. 1991 елдан 12 июнь ял көне. 1998 елның 12 июнендә илнең ул вакыттагы президенты Борис Ельцин тәкъдиме белән бу көн Россия көне исемен ала. 2002 елда яңа хезмәт кодексын кабул итү белән әлеге исем рәсми рәвештә беркетелә. Россия көнендә Кремльдә Россия президенты Россия Федерациясының дәүләт премияларын тапшыра, Кызыл мәйданда салют белән тәмамланучы тантаналы чаралар үтә. 12 июньне еш кына Россиянең бәйсезлеге көне диләр. Россиянең бик күп калаларында бу көн шәһәр көне буларак та билгеләп үтелә. Россия көне уңаеннан райондашларыбызның фикерләрен тыңлыйк. Һәрбер дәүләтнең бәйсезлек дигән статусы булырга тиеш. Чөнки бәйсез булган дәүләтләрдә генә алар үзләренең суверенитетларын яклый алалар, үзләре теләгәнчә тормыш кыра алалар, үзләре ничек уйлыйлар шулай итеп халыкка уңай тормыш төз. Россия составында Татарстанны без инде беләбез, әһәмиятле урын тота икән. Бүген ныклы адымнар белән беркемгә дә бәйле рәвештә түгел, дотация алу хисабына түгел, үзен үзе тәэмин итеп яши ала торган ныклы республикабыз бар безнең. Менә шушы республикалар нык булса, губерналар нык булса, Россиядә нык булачак. Коронавирусы да җиңел алла бирсә, һәм элеккечә тыныч матур итеп яшәргә бөтен мөмкинлекләребез бар. Манира Арсланова, Динар Нурытдинов, Муслим телевидениесе.